Бүгін кеткен біздің үшін Айдар Ғалимов білән бәйлі болырға дейшілі. Мен шын көңіл білән күттім Айдар Ғалимовны. Чөнки бізге аның жырын үйренерге қоштылар, қабатларға қоштылар, аның ижадын қараға қоштылар. Мен хәтта парковкада машиналарны қарайдым. 2-ші регион Башқұртстаннан нендей машина бар екен, нендей машина келдірлер екен деп қарап та қалған едім. Біз айтқан едік, Айдар Ғалимов болмаса, бізге қызық болмайшақ. Ләкин бұл көрішу, бұл ұшырашу Айдар Ғалимов білән көрішуден де шәбірәк еді. Көңілге рахат еді, күтмеген едім мен бұл әйбірні. Егітлер есенімсіз? Сәлімсіз. Нешек сіздің қаларыңыз, кәйіфлеріңіз? Аллаға шүкір. Рахмат, біздің бейбәт. Егітлер, сіз бек нақтырыштығыз, ішледіңіз. Қаминді біз сізге бір сюрприз әзірледік. Сюрприз? Әйдәгіз, менің арттан 2-ші бөлмеге ұзағыз. Әйдәгіз. Келіп кірдім, ешкін ашып жіберділер, айнасы сүріні бізді алып келді бетінде, ешкін ашып жібергеш, мен Айдар Ғалимовны іздеймін. Мен тегінде уғылға қошқандар енді. Жоқ мен, анда теге шундай 1 секунд ішінде, миллисекунд ішінде шундай фикерлер, көп фикерлер барлыққа келді. Менің бір екінші фикерім Айдар Ғалимов болмағаш, мен тәмін үсі, недім бір театральный студиядан тәжірибелі бір актерларынан мінді жиғанларда. Мен біздің мұнда қазір текшірелер енді біздің тегі сәлетлері біздің. Оның арасын қарап тұрамын, әне ұтыра. Баштылар, мына теге нендейдер бір кімде көрінді кебек, но бір таныш ез бар. Онлары теге көзін сүртіп қараған кебек енді мен көзін сүртмәдім. Бұлайырақ көзін ашы барақ қарасам, онда әне білән мұладыра өтіра. Мен шақ қаттым. Мен бір сөзсіз қалдым. Hatta ben кіралмыша тұрдым, мен стенаға былай қоштым да тұрам. Айнас прям вообще уже в стенку ушел, а я жду-то, пока он что вперед прошел. А он в стенку так стоит, я говорю, Айнас, я ему прям так, Айнас, иди уже, типа, я же с тобой хотел пойти. Мені ең қызығы жолда болса, мен бет әне білән әлі саубылашып қына шығып кеттім. Ол үйде қалды. Өз ішлерін ішлеп, ярар саубыл пока исән-сау еріп қайтып саубылашып қалды. Әлі алдан зыман еткен тігі съемка арасында әнесін қояды. Кибітті әді. Аға, кибітті вокзалда болған, білмеймін, анда қоядыр, машинада барғандыр енді уже. Сені әне біләді? Вот это я вообще... Шок. Бірді күтмәдім вообще, бірді күтмәдім. Әнелер отыра, әне отыра. Нечік мейтін, ортан ойықлар енді сен мұнда келдің деп өзімді айтамын. Мұнда оқ келдің мәйтім, молодец. Молодец. Интуиция у меня. Молодец. Вот это шок. Bütün işlegenleriniz unutuldu mu? Әйелеріңіз bütün işlerini taşlап, sizine көрерге келділер, sizine поддержать. Қазір бір күнге де шанырға ярамай. Вообще не угадали. Әненің фирменный бұл.
еще будучи беременной, этот ребенок был очень такой даже в животе, скажем, такой энергичный, динамичный, все время пинался. Родился Булат, и на удивление он казался каким-то таким тихим, спокойным ребенком по сравнению со старшим сыном. Вот. Но уже подрастая, когда он начал ходить, то есть уже вот начались какие-то задатки у него гиперактивности. И мы решили, что как-то вот эту энергию его слишком активно нужно направить в какое-то русло. Тут мы решили отдать ребенка заниматься вокалом, ну, вернее, музыкальную школу. Вот. И после 2-3 занятий, то есть как бы нам сказали купить какие-то определенные альбомы, тетради, и детям давали домашние задания, а Булату почему-то никогда, как бы я смотрю, тетради все время пусто, спрашиваю, как так, почему вам не сдают задания? Он говорит, мам, я там ничем не занимаюсь, я все время стою около учителя. Естественно, меня это взволновало, я как бы обратилась к педагогу, говорю, как так? Она говорит, да, ребенок очень гиперактивный, не дает заниматься ни окружающим, не занимается сам, поэтому я вынуждена держать его около себя. Вот. Хотя на хоре, говорит, поет неплохо. И я как-то увидела объявление о том, что набираются детишки для занятий танцами. Так называлась группа «Росинка». Вот. И мы решили его попробовать отдать туда. Он стал заниматься. На удивление, как бы и ему нравилось. То есть мы беспокоились, что мальчик, что ему не понравится. Нет, он так втянулся, так ему нравилось. Он приходил домой, повторял движения. Вот. Самое главное, то есть его энергия иссякала к вечеру после занятий на все 100%. То есть он реально приходил и валился с ног. Это нас вообще устраивало на все 100%. Мне нравится быть гиперактивным. С самого детства я какой-то... Раньше я был вообще пухленький, кстати. Я вообще был пухленький. Очень прям. Но сейчас я вот, как видите, худой такой. Тут вроде как бы 4-й курс намечался, по окончании 3-го курса, думаю, будет экзамен. И мы думали, что как бы с танцевальной карьерой будем тихонечко заканчивать. И вот поступило приложение, что как бы вот он сказал о том, что проводится кастинг, что будут набирать группу. Я как-то сначала скептически очень к этому отнеслась. Но глаза загорелись у него, конечно. То есть как бы я знаю своего ребенка и видя, что думаю, хочется ему это не просто так. Мы согласились, и вот он решил заниматься. Ну а когда уже дебют был 9 февраля, конечно, были вообще приятно удивлены, шокированы, скажем так. Естественно, твой ребенок на сцене. Кеше Булатның әнисенең, Лилия апаның туган көне булып узды. Шулай бит? Әйдә, котлыйк әле Лилия апаны. Пожелать маме, конечно же, самое главное – это здоровье, чтобы она всегда была счастливой, чтобы она радовалась всем моментам, которые происходят в ее жизни. Я хочу видеть маму всегда улыбчивой. Я не хочу на ее лице видеть грусть, не хочу на ее лице видеть слезы. Всегда хочу, чтобы если даже были слезы, что это были слезы только радости. И я очень люблю свою маму, родителей, папу. Брата своего очень люблю, уважаю их очень. И хочу, чтобы они всегда были рядом со мной, всегда поддерживали меня. И всего-всего самого лучшего и любимого всем. Еще мне понравилось, что Айназина мама привезла с Башкирии молоко, сгущенку, натуральную тоже. Вообще круто. Потом Русланина мама привезла вообще альбом Руслана. Он раньше вообще такой другой был, он вообще худенький был. Ну, конечно, лицо не изменилось. И вот с каждой фотографии, когда мы смотрели, листали, он все мощнее, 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 мощнее. Ну, красавчик, красавчик. Русланны biz terbiyeге 2006 yılda özümüzün семьяга алып кайттык. Biz аны бик яратып тербиеге алып кайттык, там тербиеледик. 31 августта алып кайткан ик, biz 1 сентябрьдә шул Шалладан алып кайткан кызыл сумкалар белән күтәреп, мин аны сумкаларын ул күтәреп, мин аны ертеп мәктәпкә алып килдем. Эти они белән тел үзара таба алмыйча, мине теге ниндә башта калдырдылар теге малюткада. До малюткада. Но анасын до малюткадан мен үстем дә мәктәптә укыдым. Вот интернат дип әйтсәң булай. Анда торган вакытларда, яшәгән вакытларда, төрле гаиләләр белән минем белән кызыксына иде инде. Мен 9 яшь булганда инде, үстемнән инде
Мені кішілер білән таныштылар, тоже яхшы кішілер білән. Резилия білән Илшат. Аларға келгенше, аларның уже теге ашык булды мен сразу, теге бірінші күннен ук. Жырлауға келгенде енді Руслан Чаллыдан қайтқанда ол жырлау хәтлесе аның билгелейді, жырлый деп әйтеп берділер аны. Неден енді интернет мәктәбен жырлау сәләтен дәвам еттіру үшін біз Мүслим районында орнашқан музыка мәктәбенә алып килдек аны. Һәм шунда 6 ел буена шөгыльләндек. Бик яратып йөрттек быдан. Нинди техника туры килсә, шуның белән иптәшем инде үзебезнең техника бар, эштә калган чагында бүтән кешегә попросить итеп, попутниларга чыгып та алып барырга туры килде. Бер ярыштан да калмадык инде. Руслан татарчага өйрәнде, бик теләп өйрәнде. Татарча җырларны да өйрәнде Руслан. Яратты, минем белән бергә сүзләрен аңларга тырышты инде. Тема турында ничек, аның темасы нәрсә турында сөйләй бу әни дип миңа һәр вакыт сораулар бирәдер. Әле ул вакытта инде бу телефоннарның атып чыккан чагы түгел инде. 2006-да без аны музыкальный центрдан тыңлап сүзләрен, музыкасын шуннан язып алып калып, шулай итеп өйрәнәдек. Семьяда килгәндә, семьяда ул үз урынын тапты. Безнең үзебезнең улыбыз сыман кабул иттек әйткәнемчә. Мине кем поддерживать итәре дип әйткән чаклары күп булды инде. Ул инде үз әтисе, әнисе булмагач, ул чыгышы буенча Казакстан җегете булып санала, Жакипов фамилиясе. Без аның әти, әнисен алай каян чыккан, каян килгән хәтлесен әйтә алмыйбыз инде. Белмим, анда кешеләрне күргән юк пока. Алтын йөрәклеме, үзем сөйнәм шундый менә кешеләргә электем менә. Нәрсә кирәк булса, бүтән өйрәттеләр. Порядок тәртипкә дә, ветин кулы да тоже әйбәт булды, теге яхшы әйбергә өйрәтте. Машиналар җарга, теге двигательне хәтер күп беләм инде. Трактор двигательләрен, УАЗ двигательләрен, коробкаларын беләм инде. Эти тоже һәр вакытта сән кирәк, сән тормышта кирәк булыр дип, бүтән әйбергә әзер бул дип, бүтән әйбергә өйрәтергә тырышты мине. Ойназ менің үшінші ұлым. Аның абилары Айваз, Илназ бар. Ойназ бик тыныш бала булды, бик тырыш бала булды, бик сөйкемле булды. Яслыга йөргәндә үк Ойназ җырларга яратты. Бәләкәйдән үк бүтән җырның сүзләрен беләдер, биргә җырларга яратты. 4 яшь тулгач, без аны Миякәгә дворецка алып бардык җырларга. Чыгып басты да шулай сәхнәгә. Баянистка күтәрелеп кенә карады да, бәләкәй аның буе бәләкәй генә булды шундый. Берлегән мин берлегән генә булсам да барышка да өлгерәм дип җырлап җибәрде. Шул кадәр матур итеп шундый әйтеп елмаеп карап утырдылар инде. Ана шуңардан башланды инде аның теге җырлавы дип әйтим микән. 4-нче классны бетергәндә әни әйтә, менә Ойназ ди, менә миңа әйттеләр дә, гәзиттән дә күрдем ди, Уфада ниндидер гимназия бар. Гимназия-интернат, анда яшиләр дә, укыйлар да, музыкаль яктан ул ди. Бик тә әйбәт кебек ди, бәлки барып барарбыз ди. Мин әйтәм, миңа ошады бу идея. Мин әйтәм, әйдә Уфага барабыз ди инде. Әни дә куанды инде, аннары миңа карады да, сагына чаксың бит улым ди. Дөрес әйткән. Укый башладым, бер атна ничектер теге лагерьдә кебек үземне хис иттем. Икенче атнадан башланды. Андагы сагынулар, андагы елаулар.
әни әйтәйін де, мен ғұмырымда да ол қадар елағаным жоқ дей. Менә шулай җырларга яратканы өчен киләчәге булсын дип, авыл җирендә торып калмасын дип, теге өйрәнсен дип, авылда бит инде андый нигә өйрәнелми бездә юк. Ниндидер кружоклар, музыкальный мәктәп түгел. Шуңа күрә без аны Уфага интернет мәктәпкә бирдек, гимназияга бирдек инде. Бик нык тырыштык инде. Киләчәгең булсын, улым, син миңа артык түгел, мин сине нык яратам дип запискалар язып, кеше артына җибәргәндә дә, күчтәнәчләр җибәргәндә дә, үзен теге өйдән озатып җибәргәндә дә гел, менә күчтәнәчләр арасына мин запискалар язып җибәрәдем. Улым, мин сине нык яратам дип. Баргач аңарга менә приятно булсын дидерим инде шундый. Әле дә бар мин ул запискаларны, әле дә саклыйм. Айназның әнисінің исеме Зәлия апа булды. Русланның әнисінің исеме Рәзилә апа булды. Булатның әнисінің исеме Лилия апа булды. Всё, Найля. О, привет. Я не знаю. Увидели? Сейчас пацан ко мне подбежал, поздоровался, так приятно было. Руслан там розовый чәчәкләр исле. А занятия там? Давай. Есть шикарный тебя парень, это он перед вами. Нет. Ул 1992 елны Әстерхан шәһәренә кунакка баргач туды. Без үзебез Кайбиш районында, Кичкайбиш авылында яшәдек. Шунда ул мәктәпкә керде. Детсад булмады. Яшьтә 8 ай чагында әтисе үлеп китте. Әтисе үлгәч, миңа бик кыен булды. Авылда яшәдем 8-9 яшькә хәтле. Шуңа күрә авыл эшендә беләм. Иң истә калганы әни миңа һәр вакытта да әйтә. Әни белән икәү генә калгач, әни, һаман әни. Бакчасы бар, бәрәңгесе бар, бөтен әйбер бар. Кулда 2 яшьлек бала. Бәрәңге утарга кирәк, чиз тартырга кирәк. Кулдан төшсә елый бала. Һәр вакытта да миңа әйтә. Ну, әйтми инде теге, менә шулай булды дип искә төшергәне бар. Аркага утырта идем дә, теге бар бит әле кәкмән дип аталар. Тяпка. Тяпка белән сине аркада утыртып мин эшли идем ди. Чиләкләрне шулай ташый идем ди. Һәм бу минем өчен теге бик мөһим. Сейчас. Всё. Фу. Детский сад юк. Үземә эшкә барырга, бала 3 яшь тулгач эшкә барырга кирәк бит. Күршеләргә калдырып, иртә белән йоклап калалар, күрше әбисе кирип, уятып алып чыгадыр янына шатып. Шулай эшләп йөрдем. 1-нче класска укырга керде. 3-нче классның январыннан без күчеп килдек Габишевага, Лайыш районына. Хәзер вакытта шунда яшибез. Анда мәктәптә укганда да ул төрле кружокларга йөрде, баян түгәрәкләренә йөрде. Параллельно юристлыкка белем алды 4 ел. Шунда мәктәптән сын килеп укыталар иде Казаннан. Аның дипломнары бар үзенең. Аннан сельхозга укырга керде, аны кызыл дипломга бетерде. Аннан аспирантурага керде. Аның талантлары, аның 11-нче классны битергән чагында чыгарыш кичәсендә ачыла башлады. Аннары музыкаль көйлеккә кердем. Улым әйтәм, ничек сөйләгән икәнсең? Ул бит әле университетта главный редактор
научный журнал булып эшли. Мен хәзер монда утырып торам. Барысы өчен дә әнигә рәхмәтле. Силәргә бик авыр, ләкин без төрле вакытлар була. Мин бит инде егет кеше буларак кайсакта тыңламаска да мөмкин, ләкин әни алдында буланы бәлки мин аңа турыда әйтмендер, гафу ит дип теге аның хәтле телячи нежности булмаска да мөмкин, ләкин мин моны һәр вакытта истә тотам. Япь-яшь килеш минем белән 2 яшьтә калып, хәзерге көндә шундый тәрбия биреп үстергән өчен мин бик рәхмәтле. Бу нәрсә генә эшләмәсен, барысын да минем өчен эшләгән аңлыйм, беләм. Алла бирсә, барысын да үземдә тырышачакмын. Монда теге әти юк дип әйтеп кенә булмый. Минем әле шулай ук үгә әтием бар. Аныңа мин бик зур рәхмәтле. Әрләгәнне дип инде егет кешене әрләргә кирәк. Сүз теге монда булай эшләмә дип киңәшләр бирү кирәк. Мин аны әти дип бирдем. Һәр көнне ялы да юк, улым әйтә, ничек түзәсең? Эшкә дә барырга кирәк, тегеннән дә звонить итәләр, моннан да звонить итәләр. Шулай тырышып йөри инде. Менә үземне хәтерләгәннән бирле мин җырчы буласым килде. Сәхнәдә буласым килде. Һәм мин бу хыялга ничектер барам. Аллаһ Тәгалә үзе ярдәм итә. Бер нинди әйтәләрдер инде минем турында да. Акчаң булмаса булмый дип, бай әти әниең, я бер абыең, я туганың, шундый теге факторлар булмыйча сәхнәгә менеп булмый дип. Әйе, булмый, авыр ул. Шуңа күрә ул менә ничә еллар буе бара, тырышасың. Ләкин куйган максатларга ирешергә кирәк. Теләкләр чынга аша. Бу дөньяда әни булганда мин югалмаячакмын. Кайтып син анда нинди генә проблемалар була калмасын, ул сине кабул итәчәк. Бөтен дөнья сиңа каршы булган очракта ул үз канаты астына алачак. И цените мам, потому что мама одна, она нас воспитала, она нас выносила, она нас кормила. Только наши родные могут сказать всю правду тебе в глаза. Вот как в Коране написано, действительно, рай под ногами матерей. Продвижение иҗат студиясе һәм безнең режиссерыбызга бик зур рәхмәт. Чөнки безнең әти-әниләр нәрсә белән шөгыльләнгәнне белгән очракта аларның күңелләре тыныч. Һәм безгә дә тыныч кына шөгыльләнергә, иртәнге 4-5-кә кадәр кая йөрисең, нәрсә эшләп йөрисең дип сорамаячаклар. Борчылмаячаклар. Алар беләчәкләр, без үз өстебездә эшлибез, без нинди булса яңа иҗат җимешләре язабыз, эшлибез дигәндәй, алар белеп торачаклар. Бу бик зур плюс.